Әниемнәр әйтте. Монда яхшы белемләр бирәләр һәм татар теленнән беләсем килә. Миңа бу мәктәп ошады, чөнки татар тел монда бөтен фәннәр татар телендә укыталар һәм мин татар телен яхшы беләм. Чөнки монда татар теле минем телем, һәм монда минем укытучылар, яраткан укытучыларым, укучылар. Бу мәктәп бик әйбәт. Чөнки монда татар теле, мин аны бик яратам. Монда матур, Монда белем бирәләр һәм татар телен яхшы укыталар. чөнки ул татар лицее. Бу лицей миңа бик ошады һәм бу лицейда минем сеңлем укыды. Чөнки монда инглиз теле, рус теле, татар теле укытылар. И монда әйбәтләр укытучылар. Минем монда апай укыды һәм бу татар лицее. Монда минем абыем укыды. Минем яраткан укытучы Гүзәл Камилова. Рус Игитовна. Ул безнең татар телен һәм әдәбиятны үтәрә. Урыс Хитина, безнең класс җитәкчесе Фәндәс Фәрхәтовичтер. Ул безнең физкультура тәнәфесен алып бара. Бик әйбәт укытучы. Фәндәс Фәрхәтович, ул безнең физкультураны алып бара. Мин физкультураны яратам, чөнки мин футболга йөрим. Руза Сагитовна, ул безнең татар телен әдәбиятын укыта. Гөлнар Сагировна, ул безнең хезмәт физкультура укытучы. Светлана Файсаловна. Рузия Сагитовна, Ильназ Ильшатовна һәм Александр Иванович. Ильназ Ильшатовна һәм Гүзәл Камилова. Ашхана. Спортзал. актовый зал. Спортзал. ашхана, Актовый зал. столовая, актовый зал, Спортзал. лицей, матур булсын, шундый татар телендә сөйләшергә булсын, укытучылар әйбәт булсыннар. Мин бик яратам лицейны. Мин телем Гали Акыш лицейында, монда бассейн булырга тиеш. Мин телем укучыларга узын гомер, исән-саулык, бик яхшы укыталар.